Исәмсез, хәерле кич. Бүген безнең татарча сөйләшәбез студиясында кунакта танылган режиссер, сценарийчы, дөрес әйтәме? Сценарийчы. Татарча сөйләшергә тырышабыз. Мин әйтәрмен, күп кырлы талант иясе. Күп кырлы талант иясе янында күп кырлы талант иясе. Марсель Замилович Махмутов, режиссер да, ул бик яхшы видео контент яп. Гомумән төрле яктан уңган булган кеше инде ул. Мин шулай йөрим, шуңа күрә үземнең концерт программаларын төзегәндә мин һәр вакытта аңа мөрәҗәгать итәм. Ничегрәк тәкъдим итәргә икән дип халыкка. Аңладык. Тапшыруыбызның темасы үләннәр. Башлайбыз, кунактан башлайбызмы, башта кемнән башлайбыз? Ничек килесез? Әйдәгез башта. Иләс өлкән кешедән кайсыгыз сезнең өлкәнрәк? Шушы рубрикада һәрдаим җиңеп баручы Данир Исламбаевичтан башлап карыйк әле. Мин һәр вакыт җиңдем бирәм. Эшләр белгәндә бар. Алайса миннән башлыйк. Кем өлкәнрәк әле шуннан Мин башлайбыз? өлкәнрәктер, мин 84 елга. Әйдә, карт кешеләрдән башла. Беренче безнең Душица. Мәтрүшкә. Дөрес. Менә сезгә 1 балл. Без инде безнең тапшыруны караганыгыз булса, безнең шулай ахырында соңнан саныйбыз балларны. Яхшы. Кем җиңә, аңа бер нәрсә дә юк. Конфет урынына кальян трубкалары бара багай. Бу Нәрсә бар студиябездә? Мин үзем кальян тартмыйм, мин тартсам тальян гына тартам. Тальян. Данир Исламбаевич, киләсе сүз сезгә Зверобой. Так, Душица мәтрүшкә булды. Әйе. Зверобойда шул ук мәтрүшкә түгелме соң инде ул? Нинди мәтрүшкә? Менә. Сары мәтрүшкә. Дөрес, инде уңган булган безнең татар егетләре. Киләсе сорау Марсельга. Мята. Истәй дип карасың. Син беләсеңме? Дөрес булса гына. Белә. Әби әйткәннән генә беләм. Карт әби. Бөтнек. Дөрес. Безнең. Афәрин. Афәрин безнең Данир. Киләсе сорау Данир сиңа. Подорожник. Теге ул конак саклыялар да. Әйе. Бака үләне багайды тарша. Бака үләне түгел. Бака гөле бәлки. Юк. Фра. Дөрес. Менә икегезгә бүләргә кирәк. Данир Исламбаевич. Юк, yazamıyorum şkalası. Так, киләсе сорау Марсельга. Мать и мачеха. Bilmiyorum Rusçasında nasıl икән нинди үлән. Беләсең татарчасы? Беләбез хәзер. Мать и мачеха турыдан тәрҗемә итсәк, бәлки Әйе. ана нәрсәседер. Ана үләне. Инди ана. Бүге ана белән. Дөрес. Афәрин. Капкыш бит әле бу. Данир, киләсе сорау сезгә. Чистотел. Чистотел. Буламы дөресрәге? Чистотел. Чистотел. Замир, сез беләсез. Русчадан туры тәрҗемә итәргәме? Яисә икенче тәрҗемәме? Икенче. Замил әйтеп карасын, гел булмаса ниндер ни булсын, әйтен подсказка. Мин дә сездән бер нинди ярдәмне көтеп калам. Үлән, нинди үлән? Әйбәт. Подсказка булды әле бу. Чистарта үлән. Юк, инде әйтә алмассыз дип уйлыйм. Канлы үлән. Канлы үлән була икән. Чистотел. Канлы. Юк, мин белмим. Әйе. Барып да белмәс идем. Замил, сезгә киләсе сүз Тысячелесник. Ике төрле тәрҗемәсе бар, берсен әйтсәгез шул җитә. Башка килсә, килгән әйтәм, 1000 яфрак. Афәрин. Син русчадан. Шуны белән. Так, киләсе сорау Данирга. Пустырник. Буштырник.
Моны әйтә алмас дип уйлыйм. Инде бу- Йөрәк даруы, йөрәк Юк, сез бигрәк медицинага китмәгез. Төнгүш була икән. Ничек? Төнгүш. белмим. İstakollara керек. Төнгеш. Менә Марсель Замилович килә сорауны әйтә алыр. Шулай ук ике тәрҗемә алоэ. Ишіктір. Білмейм. Майлы гүл. Татарға килсәк, ул нәрсәдән файда булганны әйтелә инде ул. Әйе, дөрес. Алой ул гнойны сурамады. Гомерне зайта. Юк, үлек белән бәйле түгелме теге? Юк. Мгм. Бер тәрҗемәсе бөтенләй инде габгади. Алоя. Алой. Алой яфрагы. Әйе. Я просто алой. Алой. Икенчесе 100 яшәр була икән. Каралы. 100 яшәр. Алойның тәржімесі бірісі алой. Алой. Әйе. Алой яисә 100 яшәр. Ха Марсель битем Әйе. табып битте менә Марсельга киләсе сорау. Валериана. Аны белергә тиешсез. Валериан. Валериан. Кичкенә чакта без аның неен ашыйдык. Шуны гына ашыйдык бит, әйе. Песи үләне. Песи нәрсәседер инде. Песиләр ярата. Әйе, песи үләне дөрес. Чәчәген ашыйдырык. Кичкенә чакта хәтерлисезме? Yok. Борчак, песи борчагы дипме? Мен алай шашып йөрмәдем. Данир киләсе сүз сезгә. Ромашка. Ромашкалар. Сөю шәшәгү. Ромашканың татарчасы башка сүзе бармы? Бар икән менә үзем дә беренче тапкыр күрәм. Каз табан була икән. Костабан? Костабанына килгәндер инде бу. Костабанын Юк, каз бит инде ромашкадан ошамый. Костабанның аягына тәпиенә. Мин иткән тәрҗемәләр түгел. Так, киләсе сорау Марсель Замир сезгә. Әйе. Так. Клевер. Бу кулланыла торган сүз. Аны авылда инде пишән чорында. Клевер мин нинди үлән икән дә күз алдына китер. Ничек инде менә андый розовый, шундый чәчәкле. Инде. Бер хайван белән Бәбкә үләне бәйлеме? түгелме? Әйе. Бәбкә үләне. Бөккә дә түгел. Куян үләне. Анда үлән дигән сүз юк. Куянныкымы соң? Бәбкә ширәме? Юк, куян да Ширәме? түгел. Ширәм Төлке. дә түгел. Төлке дә түгел. Аю. Тукран-баш. Ишеткәнегез юкмы? Юк. Тукран-баш. Клевер. Менә барыбер да күпме әле без тел белгечләре дип саналсак та телне белмибез. Теле белгече менә утыра сезнең каршыгызда. Полынь. Әйтәле менә хәтиз генә генә. Әрем. Дөрес. Әше, әрмәше, нигә шул? Марсель киләсе сүз сезгә. Тмин. Аны салалар. Ашарга пешергәндә. Тәмләткеч. Нинди Юк. исеме? Бу К хәрефенә башланмыймы? Юк. Башлана. Ничек? Хәрефенә. Башка беренче килгән сүз әрәмә. Әстерхан. Әнис. Әнис. Ага, тмин исегездә калдырыгыз. Так, моны Данир белергә тиеш. Хмель. Нәрсә салалар? Кайда? Пашам деген. Итек авылда үскәч беләм. кем? Хмель дигән аракы. Юк. Хмель ничек? Ну бу сүзне беләсез сез. Кулмакны беләсез. Кылмакмы инде? Әйе. Неужели кулмак ишеткәнегез юк? Юк, Юк, ишеткән бар, ләкин хәтердә юк. Кулмак. мин юк. Мин белмим. Марсель сезгә чабрез. Моны белсә Данир Исламбаевич менә белә инде. Юк, чабрец, Шомбыр була икән. шамбар. Менә әйе. Яңадан үтсәк, исегезгә төшерәсезме шу сүзләрне? Башка үләннәр биттеме әллә? Бетте. Мин уйлаган идем теге буларга. Мәсәлән, лапух, әрекмән, Анда җиңелләр юк кызганак. инде. Гвоздика, кәнәфер.
Шулай да безнең җиңүче бүген кем? Данир Исламбаевич инде. Бер балга. Юк, 2 2 балга. балга. Бишәү икән. Ул безнең шундый күп кырлы талант иясе. Бу тарихны беләм Марсель Замирович? Беләбез әлбәттә. Иләкәс укучыларга дип әйтәм. Безнең тапшыруны караучыларга да сөйләп китик. Шулай ук җәй айы, август, Данирның билетлары сатуга чыгарга тиеш Кассир.ру сайтында. Кассир.ру сайтын ачкач инде анда бераз описание булырга тиеш. Концертның описание чыкты төшә. Кыскача эчтәлеге. Менә шул эчтәлекне укып, синең концертка киләсең килергә тиеш инде. Менә шундый выжимка. Әйе. Миләүшә миңа шуны язырга кушты. Мин тиз генә яздым инде менә. Менә шундый безнең үзе би, үзе җырлый, вообще молодец. Бүтән яктан булган юморист, пародист, бөтенләй беренчелек командасында шундый шәп егет кызлар. В общем, талантлы кешенең концертын карарга килегез дип яздым инде. И Миләүшәгә җибәрдем текстны. Миләүшә әйтә, минем бу текстан кысасы килә ди, шундый приторный ди. Вообще нык мактагансың ди. Ну, Данирга җибәреп кара, нәрсә әйтер ди. Данирга җибәрдем. Данир миңа, в принципе, нормально ди, менә авызагында ди, талантлы дип язгансың ди. Шуны күп кырлы талант иясенә төзәт ди. Шул безнең тарих булып калды. Инде шуннан соң без Данирны күп кырлы талант иясе дип йөртәбез. Менә ул. Карагыз, куланыгыз, тфу-тфу-тфу. Күстенәсен үзенә. Кырлары артсын. Әйе. Тел тагында байрак булса бик әйбәт булар иде. Аны телне камилләштерергә кирәк. Татарча. Нәрсә эшләргә кирәк? Иң мөһиме татар теле өчен көрәшергә түгел, татар теле өчен бары тик сөйләшергә кирәк. Аннары безнең актерлык осталыгында сәхнә теле остазлары шундый бер киңәш бирә. Татар китапларын кычкырып укырга киңәш итәләр. Телдән. Бу да телне бик байыта торган бик шәп ысул. Ярый, сезнең киңәшләрегез өчен сезгә зур рәхмәт. Безнең тапшыруга тагын килегез. Уңышлар. Рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз.